Минемчә, соңгы берничә елда дәүләт оешмаларындагы элмә такталарда хәреф хаталары кимеде. Моны беренче чиратта бу мәгълүматның тактага язылганчы тел институтында тикшертелү белән бәйләп аңлатырга кирәктер. Әмма шәхси оешмаларда хәл киресенчә начарланды кебек. Бу атнада Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау комиссиясенең утырышы үтте. Анда районнарда язма мәгълүматын татар телендә бирмәү турында сөйләштеләр. Син Арча районыннан Высокогорскига килеп керәсеңме, әллә Биектау районынамы? Район үзәгендәге парк центральный дип кенә аталамы, әллә үзәк паркмы ул? Фикер алышу өчен бу утырышта яңгыраган кайбер саннарны ишетүдә җитә. Язма мәгълүматны тикшертер өчен тел институтына районнарның 3тән 2-се генә гариза биргән. Димәк, калган 15 районның көчле тел белгечләре бар. Ямындагы тел өчен җаваплы җитәкчеләр үзләре бөек. Һәм алар кая инде мондый вак сорау белән Казанга барып, татарча текст килештереп, вакыт уздырып дип фикер йөртә күрәсен. Ә инде мондый мөнәсәбәт хөкем сөргән җирдә шәхси оешмалар бу мәсьәләгә ничек караячак? Әлбәттә, район җитәкчелеге кебек үк. Һәр нәрсә хуҗадан тора дигән фикер белән килешмичә мөмкин түгел. Актанышта булучылар игътибар итмичә калмыйдыр. Монда туган телдәге язма мәгълүмат күзне иркәли. Ни өчен актанышка бер нәрсәдә комачауламыйсың? Закон бар, дәүләт программасы бар, хөкүмәт карары бар. Беләсезме, шулар белән янәшә битарафлык бар. Ә ул үзегез беләсез инде һәр тарафта. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.